Кышның салкын бер көнендә дөньяга туа сабый. Бу балага барсы да сокланып кына карый. Татар Янтык авылында бөтен халык шатлана, әти-әни Шамил диеп исем куша балага. Киләчәге зур булсын дип теләкләрен телиләр, яратып, кадерләп кенә аны тәрбиялиләр. Бала үсә, тормыш бара, ай халка, кояш бата, тик бер көнне 11 яшьтә ул әтисен югалта. Кылкалар узапада, әтисез кала 4 бала. Тик кайгыга бирешмичә алар баралар алга. Шамил мәктәпне бетерә, Казанда белем ала, сәгать мастеры булып эшләргә шунда кала. Иҗат эшчәнлеге аның ансамбльдә башлана. Ул вакытта бу ансамбль Чулпан дип атала. Сәләви-мәләвидә дә ул бераз эшләп ала, аның биюләрен күргәч, бар халыкта кул чаба. Фәрит абый Хатипов та биюен күреп таң кала һәм филармониягә эшкә чакырып кала. Алга атлый безнең Шамил. Казан гына аңа бәхет эзләп курыкмыйча, ул Мәскәүгә юл ала. Лилипутлар белән бергә эшли Шамил тир түгә, авыл баласы булып та күпме илләрне күрә. Чит илләрдә йөрсә дә ул күп авырлыклар күрә, аның ниләр кичергәнен ул үзе генә белә. Бар да гөрләп торган чакта, кисеп бәхет юлларын, бер-бер артлы югалта ул бер туган абыйларын. Шамил нишләргә дә белми ул, әйтерсең дә күңеле дә түз Шамил ди, сабыр бул. Түзә Шамил, тешен кысып һаман Казанда кала, абыйсының балаларын тәрбиягә ул ала. Балаларга белем бирә, үстерә, тәрбияли, эшкә чакыраны танылган цирк Дүсәлей. Төрле илләрдә була ул, сөйләшә чит телдә дә, шул ук вакытта онытмый татар икәнлегендә. Шамил абый үзенә сөйгән ярында таба, бик тәртипле, сөйкемле ул, Балтач кызы Гөлнара. Әнисенә, сеңлесенә һәр чак ул терәк була. Туган нигезне онытмый, яңартып карап тора. Кемнән генә сорасаң да, аны бар да беләләр. Кечкенә, олы йөрәкле Шамил абый дияләр. Күктә бүген бик күп йолдыз, аның төрлесе була. Сәхнәгә чыккан йолдыз Шамил Галиев була.
Köşkli alkışlar, Şov Balet Jerry. Hayırlı kez izleyenlerimiz, hürmetli dostlar, kadirli tamaşaçılar. Şuşu konsertқа жиылған хәмме баршағызны да қойнар сәлемлейміз. Сәлем! Ай, молодцы! Инде хөрмәтле яраткан тамашачыларыбыз, менә без бүген барыбыз да инде мотор бәйрәмгә җыйдык шулай бит. Әйдәгез бүген барыбыз да барлык мәшәкатьләрне онытып, бер үзебезчә рәхәтләндереп, җырлап, биеп, алкышлап, күтәренке кайфта шушы мотор бәйрәмне үткәреп шулай бит. Килештекме, Казан? Һәм инде әлбәттә, хөрмәтле дуслар, концертыбыз башында сездән сорап үтәсе килә. Кәйфләрегез яхшымы? Шулай гына бер җәмәгать. Казан өчен бик әз бу. Конечно, бик әз. Әйдәгез әле җәмәгать, кәйфләр ничек дигәч барыбызда бер алкышлап, сызгырып, аяклар белән дөбердәсәк. Теге билет җитми калган 400 кешенең йөрәге янсын җәмәгать, яме. Көчле итеп димәк, Казан кәйфләре ничегрәк? Молодцы! Димәк, озакка сузмыйча башлап җибәрәбез концертыбызны. Һәм инде сезнең каршыга чакрасыбыз килә. Сез көтеп алган биючебез, бөтен дөньяга танылган артистыбыз Шамил Галиев! Рәхим Шамил абый! Юный барабанщик, он стучит как сердце, тук-тук-тук, поднимает флаги, пионерский лагерь. Юный барабанщик, тут как... Равняйсь! Смирно! Пионеры, по порядку, рассчитайся! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 18, 20. Расчет окончен. 2 раза налево. Кругом. Песню запевай! Светись кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочие. Близится время светлых годов, клич пионеров всегда будь готов. Клич пионеров всегда будь готов. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl to make me throw this cash. We get money, don't be mad, now stop. Hating is bad. One more shot for us, another round. Please fill up my cup, don't mess around. We just wanna see you shake it up. Now you home with me, let's go. Party rock is in the house tonight. Everybody just have a good time. Yeah. And we gon' make you lose your mind. Woo. Everybody cheer. Shake that. Светись кострами синие ночи, мы пионеры, дети рабочие. Близится время светлых годов, клич пионеров всегда будь готов. Клич пионеров всегда будь готов. Шамил абый, рәхим ит! Татар халкының легендар биючесе Шамил Галиев. Кояш исемендәге зур йолдыз Шамил абый Галиев. Сүзне бирәсебез килә. Менә шушы Татар дәүләт филармониясының сәнгать җитәкчесе
Feyz Rahmanov Aydar Fatrahman oğluna. Kışlı alkışlar. Rahmetiniz. Aydar efendi, rahmetiniz kamindi. Şamil avini şakırabır şulay yok. Hayırlı kеш, qadrli dostlar. Bugün çından da Abdullah Toqay isimli Tatar Davlat Filarmonisida yoqti bayram. Mana Şamil o'zi nishik, bugün de şuşulay. Gadatda men Şamilni Filarmoniyaga kelib kirganini ko'ramda, menim bütün ko'nglim bütün Filarmoniya yoqtirib ketgan kebek bo'la. U mana bulayroq bo'la sizga ko'rsatib hali. Şamil qayerdasan? Молодец. Mana şuşulayroq. Qadrli dostlar, men chin ko'nglimdan bugun mana Şamil bilan şotlanam, Şamil işin şotlanam. Çünkü menga qiziqsirab turib, aytam Şamil qayda yuri ekan. Bir qarasang ol konsertlar bilan chiqib ketgan bo'la. Bir qarasang ol yurt chala, bir qarasang ol Düsseldorf sirki bilan butun dunyoni aylana. Şamil, nishik ulgurasing sen? Eringni ko'rdingizmi? Ikki qizning boshini aylantirib kirib ketdi. Onlaringda pioner aylanib chiqdi. Mana bari tek Şamilga aylanib bilan shuning uchun g'or ko'tarib Şamil uchun bir qo'l chavab olaylik. Şamil, mana menga bugun bek zo'r javoblilik yuklandi, chunki men bugun Tatariston Respublikasining Madaniyat Ministrligi ismidan, men bugun Abdullah Toqay ismidagi Tatar Davlat Filarmoniyasi ismidan seni chin ma'nosida 25 yillik xizmat bayraming bilan qutlaysim keladi. Mana hozir men sizga eng birinchi menga aytasim keladi, bu medalni, bu bilgini 50 yoshlik yubileyimdagina berganlari. Şamilga 50 yoshga borga tag'in bir 50 yil kerak. Ammada o'ng'ayda shosha bilgini bugun topshiralar. Men hozir amrni, buyruqni, prikazni o'qib ketaman. Награждение наградным знаком Министерства культуры Республики Татарстан за достижения в культуре. Наградить наградным знаком Министерства культуры Республики Татарстан за достижения в культуре артиста оригинального жанра, танцора Галиева Шамиля Вильдановича за большой вклад в развитие культуры и в связи с 25-летием творческой деятельности министр культуры Республики Татарстан Айрат Минимулович Сибгатуллин. Kışlı alkışlar dostlar. Şamil, men ana sening ko'kragingga hozir taqmayman, chunki mening ko'zlarim ko'rmay, ammo uramda yurgandami, filarmoniyaga kelgandami, ko'kragingda har vaqt balqib tursa mana shu medal, esanlik, sog'lik senga. Sen mana zalda o'tirgan kishilarga da, shu bizning ilkamizda, san'at ilkasida ishlagan har bir kishiga bir yoqti misol ko'rinib turadigan bir kichkinagina bo'lsang da tushkuna bo'lgan bir yulduz. Rahmat senga shulay bo'ling uchun qutlaymiz bayraming bilan. Kışlı alkışlar. Zo'r rahmat. Ay молодец. Hamanda qizlarga o'rilab aytali. Молодец. Mana Şamilga biz ne için biz shunday ilhamiyat deb yozilgan shu bo'lakni topshiramiz. Şamil endi ol o'zining yoshi bilan hozir ulkanlar safına basıp bora. Bu safqa men bundan 1 yillik bastım. Şamil ali bu so'qmoq bo'yicha kelagina. Shu so'qmoq bilan kelib jetsin bizning safimizga bossin. Biz aning bilan birgalashib uzoq etib mana shu so'qmoqdan, ijod degan so'qmoqdan o'zimizning tomoshabimizga borsak edi. Uzun umr senga Şamil. Zo'r rahmat. Kışlı alkışlar. Bek zo'r rahmat. Mana inson ko'rasizmi?
Шамил абыйга күпме жылы сүзләр, нинди матур сүзләр яңгырды, шулай бит. Юбилей булгач менә бүләкләрдә кабул итә башлады Шамил абыйбыз шулай. Әле бу башыгына, без инде концертыбызны дәвам итеп, шушы сәхнәгә чакырасыбыз килә. Бик матур гаилә, инде танылып килүче гаилә, күп кенә конкурслар лауреаты Фидарис һәм Розалия Муртазина. Алкышлар белән каршы алабыз. Рәхим итегез. Yaşın bulup kalındım balkıttım nurlarını İki birge otlı gayde bireli kullarını Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Nazlı suyu utlarında yanık eyde parlaşır Sıklandırıp bar cihanı bar dünyanı şavladır Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Bokshamdağı şeşegim silmenge sünmez nurımızın Ömür yolun uzgan şakta Xuday bergen yarımızın Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Naz dolu gözüne karayımı da Dünyam kögülün jığısın Aşkınılı mehbeti bulegin Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Al hislerini kalsın Xeyirli kech dostlar, rahmat bik zo'r alqishlaringiz uchun. Әлегенә яңгыраган җырыбыз Кояшым дип атала. Аның сүзләрен безнең әтиебез Феликс Муртазин язды. Киен Альфред абый Якшембетов. Менә шушы форсаттан файдаланып, бүгенге бәйрәмгә барыбыз да җыелдык бит инде бүгенге юбилей. Шамил абыйның безнең дустыбызның, гаилә дустыбызның. Беләсезме, без аңа инде шушы җырдагы шикелле тормыш иптәшлегенә белән озын-озын гомерләр, бәхетле гомерләр теләп калабыз.
Шамил абый үзе кичкенә генә булса да, аның йөрәге бик зур, бик киң күңелле кеше ул. Менә шушындый зур залларга, шушындый тамашаны җыйган өчен, шушындый концертлар куйган өчен ул бик улы йөрәкле кеше дип саныйм мин аны. Һәм чынлыкта да менә шушы юбилейна безне чакырганы өчен аңа бик зур рәхмәт. Һәм киләсе җырыбыз да алар өчен яңгырый. Сезнең өчен дуслар, ике ялкын, ике йөрәктә. Феликс Муртазин сүзләре, Альфред Якшебет кие. İki jilken iki dingizde İki aşkın iki yürekte Birge birleştirik olardı Fabındırik yolkın yürekte Jillerge koşulup sirinler İngizgir hislerin keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlılarını izli sirinler Sirinler, sirinler, sirinler İngizgir hislerini keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlarına gözlüler sirinler Gürülep taşkınsınlar bu hisler Birgelep deyipsinler yürekler Jilkenler dingizde jilkide Mehabet yürekli jilkide Jillerge koşulup sirinler İngizgi hislerin keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Vardalarına izli sirinler Sirinler, sirinler, sirinler İngizgir hislerini keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlarına gözlüler sirinler Yıllar ötkeş ömür gözünde Ko'nglida qolsinlar bu kunlar Bigrek matur yaşiler bildi Sıklanıp ötsünler sirinler Jillerge koşulup sirinler İngizgi hislerin keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlılarına izli sirinler Sirinler, sirinler, sirinler İngizgir hislerini keliler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlarına gözlüler sirinler Üstimesin fark ilgenler deyip Varlarına gözlüler sirinler Köşkli alkışlar Rozaliya һәм Фидарис Муртазиннар. Зур рәхмәт. Розалия һәм Фидарис Муртазиннар. Молодцы, молодцы. Бик зур рәхмәт. Менә Ризат икенче тапкыр чыгам, әйме, шушы залга һәм инде карап торам. Безнең бүген ир-егетләр күбрәк микән, әллә хатын-кызлармы? Син ничек уйлыйсың? Мында илдер бик күренеп тә бетми. Әйдә без тамашачыларның үзләреннән сорыйбыз. Шулай дисеңме? Син кемнән сорыйсың, әйдә? Әйдә мин ир-егетләрдән сорыйм. Демәк, Димәк, ир-егетләр, сез мондамы дигәч, сез без монда дип кычкырыгыз, ярыймы? Димәк, әзерме? Егетләр, сез мондамы? О, башта. Субханалла. Хәзер иң кызыгы. Әйе. Хөрмәтле хатын-кызлар, сез мондамы? Ай, молодцы! Мында тигез бу гаиләр. Тигезме? Әйе. Менә мин дә карап торам, әйме, күбрәк безнең парлап килгәннәр, ирле, хатынлы гаиләләр килгәннәр. Шулай бит. Менә җәмәгать ир хатын дигәннән бер хәл сөйлисем килә үзегезгә. Шулай бер ират кич белән эштән соң өенә кайткан да, йокларга ятыр алдыннан
караваты янына басқан да үскә қарап зарлана икән. Ей Құдайым, нигә мине хатын кыз итмәдең? Хатын кызга бу тормышта яшәү җиңелрәк бит. Зинһар өчен мине хатын кыз ит әле ди икән. Шуннан өстән тавыш килә ди. Ярар дип әйткән ди. Шуннан әлеге ир-ат ятып йоклаган, иртән тору белән көзгегә барып караса, малакаем, моның хыялы чынга ашкан бу хатын кызга әйләнгән. Эй шатланган, теге торган, юынган, ашарларга әзерләгән чәйләр куеп җибәргән. Шуннан тормыш иптәшен уяткан, аны ашаткан, чәй ишерткән дә эшкә озаткан. Аннан балаларын уяткан, аларны ашаткан, чәй ишерткән дә мәктәпкә озаткан. Аннан әлеге хатын кыз үзе дә бизәнгән ясанган да эшкә киткән. Көне буе эшләгән, эштән арып, талып, игә кайтып кергәндә, ашарга пешерергә куйган, чәйләр куеп җибәргән. Шуннан мәктәптән балаларын каршы алган, аларны ашаткан, чәй ишерткән. Аннан эштән ирен каршы алган, аны ашаткан, чәй ишерткән. Аннан савыт-сабаларны юган, иләрне җыештыра башлаган, тузаннарны сөрткән, идәннәрне пылесослаган, идәннәрне юып чыгарган. Аннан идәге барлык кирләрне юган. Аннан балаларына дәресләрен әзерләшкән дә, кич җиткәч, караваты янына баскан да, эй Ходаем, кичә ялгышрак ычкынган икән. Зинһар гафу ит, хатын кызга бу тормыш авыррак икән, минем ир-ат буласым килә, зинһар кире ир-ат ит мине ди икән. Шуннан өстән тавыш килә ди. Юк, булдыра алмыйм. Син балага уздың дип әйтә ди. Җәмәгать, так что белеп сорагыз. Шундай хәлләрдә Нәрсә сораган дейме? Менә шундай хәлләрдә була. Без инде хөрмәтле тамашачыларыбыз дәвам итәбез. Һәм инде сәхнәгә чакырасыбыз килә зам генерального директора по персоналу ООО «Оргсинтез» по общим вопросам Шәйхиев Гайфетдин Гыйләҗевичка. Һәм шулай ук инде «Оргсинтез» ачык акционерлык җәмгыятенең председатель правкома Илшат Камилович һәм Фаннур Әлмиевлар. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Шамил абыйны хөрмәт итеп килгән дуслары, якыннары шулай бит. Шулай. Һәм шулай ук Феликс абый Муртазин. Безгә килеп керә ул. Менә ул безнең Илшат Камилович белән бергә торганнар общежитиедә күп җыллар инде. Бергә укыганнар. Менә без бергә эшли башлагач Илшат Камилович белән аның җанына менә шушындый акыллы гына бер әүлия ясы килеп керде. Мин шаклар каттым дип әйтәм. Ничә йөри икән бу Илшат Камилович җанында бу җегет? Мин әйтәм Илшат Камилович, бу бит безнең ди үзегез беләсез ди чит илләрдә җөреп, әллә нәрсә арыкланып, әллә нәрсә алып кайткан җегет бу ди. Шуннан соң мин моны сораштыра башладым, бай шураннан икән бу җегет. Аннан соң киттек инде дуслар булып килеп кенә керә, аны яшьли хәл дип беләсез яшә. Битте белән шатланам шул хәтлек. Кочаклап алам, кочаклашабыз синең белән. Менә сине бүген шын күңелдән сиңа зур бәхетләр һәм озын гомер телим. Без тагы очрашсак, тагы бер 50 елдан соң әгәр дә мөмкин булса, бергә очрашсак, шәп булыр иде. Син шуңа ризамы? Шын күңелдән мин дә риза дустым. Бер кочаклап алыйм да. Җамилнең зур уңышларга ирешүе, аның тырышлыгында, сәләтендә, ул дусларны ярата, аларга ярдәм итә. Һәр вакытта җир күңелле, бисә үкшәләреннән утлар чыгара, көлсә күзләреннән яктылык, нур сирпелә. Һәр вакытта аның ярдәмен тойдык, авыр вакытлар булды тормышта. Ул инде артист булып китеп, аның азрак акчалар да күбрәк булды безгә караганда, потому что беләбез инде 120 сум оклад булган вакытта бер биюгә 40 сум бирәләр иде, бер биюгә бит ул. Молодец, булдырдың. Туганнарны, дусларны онытмыйсың, ярдәм итәсең. Менә фотографияларын күрсәттең, авылда йортларны матур итеп күтәргәнсең. Әнingә
абыйыңның балаларына булышасың. Сиңа зур иҗади уңышлар, сәламәтлек, гаилә бәхете телим. Уңышлар сиңа. Бик зур рәхмәт синең булганың өчен. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Шамил абый, әле ул безнең шундый яхшы җырчы, семья кешесе генә түгел, ә ул зур тәрбияче, оргсинтез тулай торагына килеп кергәч, менә шунда 5 этаж торучы бөтен яшьләрнең ул тәрбиячесе, русчалатып әйтсәк, кыршысы иде. Шуңа күрә һәрберсен тәрбияләп, һәрберсенә киңәш биреп, безгә авылдан килүче яшь җегетләргә ул әти дә булып, әни дә булып, ашарга пешерергә өйрәтте, безне Казанда яшәргә өйрәтте. Шуңа күрә Шамил абый, нәрсә әйтәсе килә, гаиләгез белән матур иттереп турып, Казаныбыз Россия Федерациясенең 3нче баш каласы, шушындый зур дәверләргә күтәреп, безнең Казаныбызны, Татарстаныбызны бөтен чит илләрдә яктыртып җөргә сиңа. Аякларың сәламәт булып, туган тумачалар, әни, инде синең племянниклар исән-сау булып, һәрвакыт сиңа ярдәм итеп торсыннар. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезне Феликс абыйга әйтәм. Ул инде безнең 150 җырчының авторы, әле генә аның малайы белән киленне җырлап китте. Сезне сезгә бирәм. Рәхим итегез. Чәчәкне сиңа тапшырыйм әле. Бер-ике сүз мен дә әйтеп китәм инде. Без Шамил белән бергә эшлибез. Шундый бәхет миңа да. Тәтәдә бергә эшләү бәхете. Менә монда, менә бу афишада язылган олы йөрәкле кечкенә дип. Менә мин моның беренче өлеше белән бик тә риза. Бик олы йөрәкле кеше ул Шамил. Һәр вакытта да ул әзер ярдәмгә килергә. Менә минем хәтле дәү кешеләргә дәген Шамил ярдәм итеп тора. Менә икенче өлеше белән кечкенә дигән сүзе белән мин килешеп бетә алмыйм. Кечкенә түгел Шамил. Бик зур, бик олы. Аның йөрәге дә олы, үзе дә олы. Олы гәүдәле, әзбәүр кешеләр булдыра алмаганнарны булдыра торган Шамил ул. Рәхмәт Шамил сиңа. Синең булуың өчен. Көчле алкыш шигәле шушы мәртәбәле кунакларыбызга. Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Шамил абыйны хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Әлбәттә, кадерле дуслар, Шамил абыйның дуслары бик күп, һәм инде хәзер сезнең каршыга чакырасыбыз килә. Шулай ук Шамил абыйның якын дусты, бергә эшләгән дусты дип әйтергә була, Юра Федоровны каршы алабыз, дуслар. Аплодисменты! Хәрле кич дуслар. Yes, I'm my father's son. I live my life just like my father's done. If he told me one day what somebody said by had a chance, well, I don't believe it. No way, man it might but never found that way. But tell me why, every time I try to tell you it's goodbye, I can sense to let go. Hey, my heart, I know I wanna stay. What I'm trying to say, heart on the mind. Yes, I'm my father's son. I'm glad to do as my father's done. Сердце сильнее разума. Я живу так, как жил мой отец. Я делаю так, как сделал бы мой отец. Сердце сильнее разума. Я сын своего отца. Here I am with you, and I know what is true. These are all the feelings you're passing me through. I try to walk away. Some
nothing make me stay. Heart of the mind, yes, I'm my father's son. I live my life just like my father's done. But tell me why every time I try to tell his goodbye, I can seem to let go. Hey, my heart, I know I'll stay. What I'm trying to say, heart of a mine, yes, I'm my father's son. I live my life just like my father's done. If God had told me one day, once somebody's got my hand in chains, well, I believe it, no way. Man and mama never fall away. God of a mind, yes, I'm my father's son. I'm inclined to do as my father's done. Heart of the mind, yes, I'm my father's son. Бекзур рахмет. Мен крашын жегетім болғаш та шул хәтле матур сөйләшә белмим татарча. Кай вакытта урысчага күчәрмен, гафу итегез. Без Шамил белән таныштык в 97 году. Мы проездили по гастролям с музыкальным балаганом, вместе веселили публику, сами веселились. И с тех пор мы очень близкие, хорошие друзья. Мне очень приятно и для меня честь участвовать в этом концерте, в этом прекрасном бенефисе, посвященному 25-летию, как Шамиль начал выступать на сцене. И следующая песня посвящена всем вам, хөрмәтле дуслар. I see trees on green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Я вижу зеленые листья деревьев и красные лепестки роз. Вижу, как они цветут для тебя и меня. И я понимаю, какой прекрасный мир вокруг нас. Я увижу белые облака на голубом небе, яркий солнечный день, темную тихую ночь. И я думаю, какой волшебный, замечательный мир нас окружает. The color of the rainbow, so bright in the sky, all sun faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? We really say, I love you, I
he babies cry. I watch them grow. We learn much more. They'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I sing to myself, what a wonderful world. Көчлі алқышлар Юра Федоров. Бик зор рахмет. Aha, қойты бұғай. Хәзір электірем мен мұңа. Неге бұлай иртә тұрдың әни, неге юқсың сенің кәйефің? Сен тұрғанны әгер білген болсам, үйге қайтмаған болар едім. Биік тауға мініп бір отырдық, достлар білән шашлык қыздырдық. Менә шушы матур қызны күріп, түнне бірге уздырдық. Түні бойы яңғыр яуып шықты, сен қайда жүрдің түні бойы? Йықы болмады менімді, күтә мен дә бит тойдым. Түні бойы яңғыр яуып шықты, мен йықламадым түні бойы. Нинде кәнтәй алып қайттың үйге, сен дә түгел бит оның ойы. Түні бойы яңғыр яуып шықты, мен йықламадым түні бойы. Нинде кәнтәй алып қайттың үйге, ақшада бит оның ойы. Кәнтәй түгел, ул бит Катерина, исеме аның. Катерина, ул яхшы хатын. Эх, Катерина, исеме аның. Катерина, ул яхшы хатын. Бирермен мен сиңа хатын. Сеңлем, син бар үйіңә қайт. Син тиз бол кіріп ят. Атаң тұрса, бәрі бітіре. Әйтмә син, ауыр сүз әйтмә түз. Йөрәк бит былай да яралы. Бу кызны әле озатасым. Өйне илтәсем бар әле. Озатырмын мен сиңа. Әне, атаң тұрды. Хәзір бүтінімізге де әлеге. Кем тауыш санамында?
Минем sizni sugasim kelgan edi. Yo'qlarga erag bermisiz diyasim kelgan edi. Tag'in kimni olib qaytdim diyasi kelgan edi. Barig'izda to'ydirdingiz diyasim kelgan edi. Tag'in kimni olib qaytdim diyasi kelgan edi. Barig'izda to'ydirdingiz diyasim kelgan edi. Degan yarim ming'a shulanma. Mening g'aybim yo'q bita birda. Ulang tunlar bo'yi qoyadir yurgan. Yana qaytdi ali uyga. Ulang tunlar bo'yi qoyadir yurgan. Yana qaytdi ali uyga. Sen qayda eding? Qoylarda yurding. Nega men seni uyda ko'rmadim? Sen tug'an yurtqa, hatta ovulga, bundan so'ng seni boshqa kiritmamin. Sen tug'an yurtqa, hatta ovulga, bundan so'ng seni boshqa kiritmamin. Әткәйем үпкәләмәсин, мин төнлә кайтмаганыга. Моннан соң сиңа ант итәм, вакытында кайтырга. Kim baranda? Военкомат. Минем арттан килделәр. Битте баш. Кем бу өйдә армиядан качып йөри? Кемнең армияга барасы бик килми? Өйгә килеп җитәрмен мин, сине алып китәрмен мин. Кайсыгызның фамилиясы Шайхуллин? Мин! Кайда качып йөрисең соң син Шайхуллин? Мин алып китәм сине бүген. Син илең өчен хезмәт итәрсең тиз генә. Киттек әйдә, киендә. Киттек дим, киендә. Tukta ipter kızmalı. Armiyaga barasım yok anlalı. Hizmet iter işim benim buy kızqa. Alıp gitem deysin sen meni yo'qa. Aya barama barısı da şirli. Bayısa sokar, baysa işetmi. Senin kısqa boylu bulun armiyada. Mişat etmi. Her kimge de birilmegendir o. Hizmet itip kısqa boy bilen. Sizin iye min kilgenmen iken. Yokka tugelidir. Sizin iye min kilgenmen iken. Yokka tugelidir. Alla meni soldat tug'il deysingmi? Armiyada bulmagandir deysingmi? Mening biletimda yo'qdir deysingmi? Jengilgina
Алып кетем дейсіңме, ялғышасың. Міне менің билет. Так что мен армияда болдым, командир. Ник олайса, кім болмадысың? Қайсығыз Шайхуллин Рамил? Аха, әләктіңмі? Izledim солдат сені, yıllar boyu tilmirip, Gitesің indi bugün sinde, ilge hizmet iterge. Шайхуллин, Смирна! Сау болығыз аққайыннар, әттияни туғаннар. Бір елдан соң мен қайтырмын, ұшырашырбыз біз тағын. Сау болығыз аққайынар, әттияни туғанар. Бір елдан соң мен қайтырмын, шетке шықма сен жаным. Туқтағыз! Сен егітні алып кетмәсін қар, қалдыр әлі аны үйінде. Неше yıllar қашып қалған енді, қашып қалсын әйді бүгінде. Қолны қолға әйді тұтынайық, менің көзләп сенің көзіңді. Өзің білән мені алып кетші, шақыр әлі мені, шақыр әлі мені өзіңе. Шақыр әлі мені, шақыр әлі мені өзіңе. Артындағы тауда үздіріп сайры бір қыш, күтмегенде қаршыма келіп шықты матур қыз. Әйді матур қыз, көрсетші бүйеуіңіне, ұшатсам бүйеуіңіне, алып кетем өзіңне. Әйді матур қыз, көрсетші бүйеуіңіне, ұшатсам бүйеуіңіне, алып кетем өзіңне. Опа! Yarı sen ışıradın, şuşu ey sıkımağında. Yigit indi seni kaldın, armiyadan bir yılığa. Rahmet eysin bu kızığa, rahmet eysin bu kızığa. Рахмет. Кеш білән тауда ұшырашқанға қадар күтем. Bir maqsadsız geliz ayağa, uzmasın ömür. Menne şulay yaşayız biz, Allah'a şükür. Menne şulay yaşayız biz, Allah'a şükür. Sizinin bilen şırlap yiyip birge yaşarız. Her zamanın üskü yeri köle yaşarız. Her zamanın üskü yeri köle yaşarız. Her zaman
Романның Үские миниатюрасында катнаштылар. Ефрейтор Илдар Ямалиев, прапорщик Ландыш Гимадиева, младший лейтенант Илира Арсланова. Һәм инде шушы бәйрәмнең патшасы дип әйтсәк була, генералиссимус десантник Шамил Галиев. Впереди Тимур Төркеме, направо, шага, марш! Хать-два! Бик зур рәхмәт. Без инде концертыбызны дәвам итәбез. Һәм шулай көчле алкышлар белән каршы алыгыз. Җырчы кызыбыз Гөлнур Урманчеева, каршы алыгыз. Sen tavalarsın, nur bulup yağalırsın. İzlep topkanı bəxtimi deyip canıma sarılırsın. Sözlerime de tılsım var, hislerime dünyadır. Faydasın sinemiğe digen, bəxtimi yazğanı
Көчлі алқышлар Гүлнур Урманчева. Алқышлар, достар, Гүлнур Урманчева. Молодец. Бик зор рахмет. Зор рахмет, шулай ук Шамил абыйны хөрмәт итеп килгән безнең кызыбыз Гүлнур Урманчевага бик зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Шулай яшь кенә инспектор иртә белән эшкә чыккандагын үзенә әйтә ди. Менә бүген кайсы шофер шушы перекресткта кагыйдәләрне бозмыйча уза, шуннан миңа премия 500 сум акча дип әйтә ди. Үзе бирә. Үзе бирә. Астагы. Ну гаишник инде көне буе тора, инде беренче, икенче, өченче шофер инде нарушать итә. Ки җитте дигәндә генә бер АК машинасы килә. Соң Шаут инде уступать итә, кузгалып киттем дигәндә генә гаишник җегет теге машинаны туктата. Килә дә, исәнмесез, иптәш Гарифуллин, менә абый дип әйтә ди, сез бүген бердән бер кеше шушы перекресткта кагыйдәләрне бозмыйча үттегез, менә миннән сезгә премия 500 сум акча ди. Хәзер теге мужик инде аптырап, "Эй, энем, каралы әйбәт булды әле бу, как раз правага акча җыйм" дип әйтә ди. Гаишник инде аптырап, "Сиң әле сезнең правагыз да юкмы" дип әйтә ди. Инде хатыны буларны белдереп, "Эй, иптәш инспектор, ышанмагыз, ішкән кеше ни сөйләмәс" ди. Менә сиңа. Гаишник әйтә ди, "Әле сез өстәвенә дә исерек тәмине" дип әйтә ди. Шуннан төшче бүлдереп буларны, "Әйттем мин сезгә шукынчыклар, урланган машинада йөрәк китеп булмаячагын" дип әйтә ди. Бу чын булган хәлме? Булган хәл. Булган хәлме? Зур рәхмәт, инде кадерле дуслар, дәвам итәбез. Һәм менә бүген Шамил абыйны котлап бик күп бүләкләр бирәләр, бик күп матур сүзләр әйтәләр. Һәм Шамил абый үзе дә бүләк әзерләгән җәмәгать. Сезгә менә залдагы тамашачылар арасыннан егетләр үзегез берәр рәттән берәр урынны билгеләгез дә бер бүләк бирегез әле диде безгә Шамил абый. Шуңа күрә Ризат, әйдә без билгелибез. Менә әйдә мин рәтен әйтәм, син урынын. Әйдәлә ту. Так, нишәнче рәтне сайларга икән? Ну, яратмаган саның. Яраткан саным 13. 13 дип кычкырып торалар, кара. 3 кеше 13 дип кычкырды. Так, 13нче рәт. 13нче Минем яраткан саным 10нчы урын. 10-мы? Әйе. 13нче рәт, 10нчы урын. Ох, рәхим итегез әле. Алкышлыйк әле. Исәнмесез? Исемегез ничек? Нәргизә. Нәргизә ханымга бер алкышлыйк әле, Казан. Карале, Ризат. Нәргизә ханым, менә ышанасыңмы, юкмы? Шушы концертка иң беренче булып билет алган. Иң беренче. Ике тапкыр көчлерәк алкышлар барында, шулай бит. Кулыгы җиңел икән Нәргизә ханым. Зур рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт, инде кадерле дуслар, дәвам итәбез. Һәм инде сез көтеп алган безнең остазыбыз, биючебез Шамил Галиевны янәдән сезнең каршыга чакырабыз. Көчле алкышлар астында, хөрмәтле дуслар.
Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 올통벌통한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 Kıyaş ismindeki zor yıldız Şamil Abigaliyev. Mana Şamil abini nechik yaratalar, ha? Ay молодец. Siz bu opani bilasizmi? Bu opani bilasizmi siz? Bu opa bir zo'r kishi bu. Muzikalarni administrator jigitlar. Bilasizmi, menga bir qotib bo'lishdi, ol moralda, fizikada. Bir zo'r rahmat senga Flora opa. İşte alkışlar Flora Apa'ga. Rahim itegiz. Ay молодец. Kuşteneş bir ersin ha. Mana bu do'stim menim ayma. Bular bir ko'p yerga ajraylar тоже. Mana bu bolani ismini unutdim. Bulat ekanini bilaman, opaning ismini. Ha? Aliya opa, Aliya qizim. Mana bu bolani menga skoro bir yerga ham qarovchiga beradilar. Alloh bersa bu bolani men iratirga tegishim bo'laman. Aliya opa. Jigitlar, qizlar, tug'anlar, do'stlar. Mana shu opa meni Moskvaga Lilliputlar ansamblini sotgan kishi. Endi olqishlaylik Aliya opaga. Ol uzurna meni unashtada uzurna. Ol qiz bola bo'lib beydi, men malay bo'lib. Rahmat Aliya opa, sen sizni. Anam Şamil. Bugün bek dolqanlanam. Şunday ko'p so'zlar aytashim kelgan edi. Vaqtingizni tutmayman. Bek yaratam seni. Sen bek булдықлы еме. В общем, парень, что надо. Вот. Бізді, менің апам бар еді, бізді екінші әнелері бізді пейірейді бізді. Бізді гіл қонақ болып, біз аны гіл хырмат етіп, гіл қаршалайдық. Екінші әнейім болдыңыз мұның. Екінші әнебіз деп ертейді. Соңар көресіңа бүгін бүтін самы яқшы тілеклерім Гүлнара білән зор матур ғұмыр етігіз. Міне сіңа настоящий ирлер бүләгі, бек матур, самый кереклі бүләк. Матур еттіріп киінгенде шолай кеніп меңа да кел. Алия рахмат, мен білем бұзақлы. Su ekanini de bilaman, rahmat. Rahmat sana Aliya opa. Sizga Kuşteneş, bek zo'r rahmat. Zo'r rahmat. Sizga tilaklaringiz uchun, xatolarınız uchun bek zo'r rahmat. Ham endi hurmatli do'stlar, albatta boribizda biladir Şamil abining Loyish rayonundan ekanini shulay bet. Endi ol Loyish rayoni Tatar Yantiq ovulidan Şamil abi. Ham endi albatta bugun Loyish
районынан да безнең кунакларыбыз бар. Шамил абыйыбызны хөрмәт итеп килгәннәр. Безнең Лаиш муниципаль районының башлыгы Афанасьев Михаил Павлович исеменнән Шамил абыйны котларга район башлыгы урынбасары Илгизе Назиповны килгән. Көчле алкышлар белән каршы алыйк әле аны. Кемсез? Хөрмәтле кунаклар, Шамил Вильданович дип әйтим инде. Мин сезнең 25 еллык хезмәтегезгә багышланган иҗади кичәгез белән үзебезнең район башлыгы Михаил Павлович Афанасьев исеменнән, шәхсән үземнең исемнән, шәхсән барлык 39 мең Лаиш халкы исеменнән сезгә бик зур ялкынлы сәлам алып килдем. Халкыбызны зур йөрәкле, олы йөрәкле, батыр йөрәкле Шамилесез. Тагын бер кат алкышлар. Безнең татар халкыбыздан чыккан Шамил абый кайларда гына булмаган. Менә мин шушы яшемә җитеп әле бер тапкырла чит илдә дә булганым юк. Шул Мәскәү һәм Ленинград яшьвакытта булган, әмма ерак җирләргә барганым юк. Ә ул кайларда гына булмаган. Сезнең хезмәтегез безнең барыбыз эчендә баш иярлек зур хезмәт күрсәткәнсез. Матур иттереп татар костюмнары киеп, сез безнең халкыбызның биюләрен күп кешеләргә белгерткәнсез. Безнең халкыбызны алга, безнең халкыбызның иҗатын, культурасын алга җибәрүдә сез зур өлеш керткәнсез. Каян чыккансың ул? Менә шушы татар янтыгыннан чыккан ул. Безнең Михаил Павлович менә безнең районда 24 авыл җирлеге бар инде. Ел сайын без январь-февраль аенда очрашулар үткәрәбез. Ул әйтеп куя инде, татар янтыгына мин үзем барам. Менә шул татар янтыгы халкын безнең Михаил Павлович бик ярата, яратмаслык та түгел шул. Киләш йөзле, тырыш, батыр йөрәкле кешеләр чыкканнан, һәм барысы да шундый кешеләр. Рәхмәт сезгә, әниегезгә шушындый җегет үстергән өчен. Сез бүгенгесе көндә мин кабатлап булса да әйтәсем килә бу сүзләрне. Сез бүген әниегезгә генә түгел, терәк сеңелегезгә генә терәк түгел. Сез туганнан туган үзегезнең, туганыгызның балаларына да терәк. Шулай ук әле бүгенгесе көндә безнең районга да сез бик зур терәк. Рәхмәт сезгә. Алдагы көннәрдә сезгә Шамил абый, Шамил Вильданович дип зур иттереп әйтим, иҗади уңышлар, әле сезнең планетада бөтен менә бүген беренче башлаганда глобус күрсәтеләр, дөнья җир шарын, әле сезнең булмаган урыннарыгыз бардыр. Дүсәле белән генә җирмәскә, менә шул татар халкыбызның матур биюләрен бөтен дөньяга танытыгыз тагын да алдагы көннәрдә. Тормыш иптәшегез Гөлнара белән матур иттереп тормыш алып барыгыз. Әниегезгә зур терәк булыгыз. Рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык, тынычлык, илгә көнгә тынычлык, гаиләгездә тынычлык телимен. Менә шушы матур чәчәкләрне сезгә бүләк итәмен. Минем кайнанам әйтә торган, минем әнием дә бик зур булмаган, зур түгел, әнием минем шундый кичкенә булса да, гел минем кайнанам әнием турында әйтәдер, кичкенә кешендә анарда ике йөрәк, олы йөрәк кенә түгел, батыр йөрәк кенә түгел, анда ике йөрәк, ике кеше яши, ике кешене өчен эшли ул. Менә шундый егет ул безнең Шамил Вильданович. Бик зур рәхмәт сезгә. Без сезнең белән горурланабыз. Рәхмәт егезен Насыйповна. Миңа бик зур честь менә бу әйтүләр. Дөресен әйткәндә, шушы юбилейга, шушындай матур сүзләр һәм глава исеменнән муниципаль район Лаиш районыннан килеп килүчеләр миңа бик рәхмәт. Әле алдагы көндә безнең эшләр күп. Һәрвакытта килегез, утаклашырбыз. Сабантуйлар үткәргәндә ничекме? Миндә бик күп көчле малайлар да бар, сценаристлар, монда бастыралар. Вот, бер нәрсә булса уйлап табып, үзебезчә, мин үземдә дә бик күп андый идеялар, эшләрбез Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт авылдаш. Минем классташның ире була бу.
Көчлі алқышлар Илшат Хисамуддинов. Куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее, давай. Ногами шевели и рот не озевай. Свободнее вот так и 2 шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-буги. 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 Я танцую буги-буги каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не полька, не кадриль. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться парить писа в окно. Ты любишь буги-буги. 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 Мы танцуем буги-буги каждый день. Биючи булганым өчен язмышыма 1000 рәхмәт. Шушы җирдә, шушы илдә миңа яшәүе рәхәт. Йөрәгемә моң сарганда җырлап алам мин кичен. Җырчы түгел, мин бары тик җырлыймын күңел өчен. Мин яратам милләтемне, мин яратам халкымны. Сезнең өчен бүләк итәм шушы тәүге җырымны. Bağışlayım min iң yakın kişilerge. Sizsiz ağır bulur idi bu turmuşta yaşarge. Minim üçün iң kadirli 3 kişim var dünyada. Minim eni, minim singil hem suyuklim Gülnara. Minim üçün iň kadirli dünyada. Minim eni, minim singil hem suyuklim Gülnara. Eşigizde miңа her şak yerdem itip turdığız. Bik ağır şaklarımda da siz yanımda buldunuz. Minim üçün iň kadirli 3 kişim var dünyada. Minim eni, minim singil hem suyuklim Gülnara.
Gülnara. Benim için en kaderli üç kişim var dünyada. Benim eni, benim sengil, hem sevgilim Gülnara. Benim eni, benim sengil, hem sevgilim Gülnara. Güçlü alkışlar. Şamil Galiyev. Rahmat. Pek zor rahmat. Endi hurmat amirlar bir malades deb qichqiring hali bir kesh. Malades. Malades. Mana jamaat jırda jırlangan suyukli Gülnara degani mana endi aning suyukli Gülnarasi. Benim canarşım. Singlim, en iyi koya. Kuchli alqishlarni jetkiring hali. Mana shusha kichkina Şamil abiga tarbiya berib o'stirgan aning hurmatga loyiq anisi Ravza xonim. Anima 78 yaş. Muzikani bitirgіз, ayta başlasınlar. Sana bik zor rahmet. Şuşunday itip, şuşunday urlarga mengenin için Allah-u Teala ömrün boyuna sağlık, selametlik, tigizlikinde yaşap. Meni hürmet etip yaşaganınız için Allah-u Teala sizge sağlık, selametlik, tigizlikte, sağlıkta motor etip ömür iterge nasip olsun. Rahmat ani. Qaysi kız ayta? Aytasыңыз sen. Anları suyuklim Gülnara. Bizning için en qadrli, en yaqin abiyimiz Şamil. Seni ihlas ko'ngildan şuшы ulы ijod bayraming bilan qaynar qutlaymiz. Сиңа bo'lgan rahmatlarimizni, ko'ngildagi tilaklarni so'z bilan aytib bitirib gina mumkin tugil. Ular iksiz, cheksiz. Sening kibik mehribonli, sof ko'ngilli abilar bek sirakdir. Sen bizning uchun tayanishda, ishonishda, yoqlovchimiz da, saqlovchimiz da. O'stirding, kishi etding. Barabızda ming rahmatlar o'qib, uzun umr tilaymiz sizga. Kelashakda opay bilan bir-biringizning ko'ngil yoqtilig'in, jon jilasin tuyib, tinchlikda, mo'lliqda, sog'liqda qortayirga nasib bo'lsin o'zingizga. Yerda quyosh nuri balqiganday, sen balqiysan bizning ko'ngilda. Turmushimiz sening bilan motor, rahmatli biz senga umrga. Biz seni bek yaratamiz. Mening bizning birdan bir abiyimiz Şamil. Rahmat singlim. Bu balana mendan 8 yaş kishi, men ani o'stirdim. Ya'ni istayi bizning shu balani idan jo'rga, istar sirtirga, savut sava jo'rga yaratdim. Anga 6 yoshda jo'g'iya. Atibimiz o'lib ketgach, shu ayttirib, shunday marhamatli, shunday vat kishi ol singlim menim. Bek zo'r rahmat. Biz ikkovgina qoldik. Rahmat senga singlim. Rahmat ana. Motorim, senga so'z. Qadrli Şamilim, men seni bek hurmatliyim, bek yaratam. Senin bu izgi motor bayraming bilan men seni chin ko'ngildan tabriklayim. Sen menga bek loyiqvi. Sen tirish kishi, bek o'ngan kishi. Tege uruslar aytmishlar da за каменной стеной мен артында. Мен бик бақытлы, что мен тұрмышымда Şamil кебек кіші барып бар екен. Rahmat. Biz Gülnara bilan 6 yil fevral ayında birga tanishib, birga yashab ketdik. Bek zo'r rahmat anga. Kuchli alqishlar Gülnara xonimga. Mana qara qiz hali bizning semiyaga. Bizning semiyada bir toza kishi yo'q. Butunisi jaboqlar. Atigisi dvoyrutnyaning. Rahmat, esi aytasın birer söz. Bu kız bilan men baya ko'rib ketdingiz. Eng boshida anga 2 yaş, menga 5 yaş, o mendan zo'rroq. O shunday zo'r 5 yaşga qadar
Соски көтеріп, сүт ішіп жүрді шулай еттіріп. Шуңа күрә зор болды. Но миңа ұлылық кішілерге әбіжат еттірмейдір, етіптада да суғадыр, Шамил абайны тигенлер деп. Мәктепке барғанда мәктепке шулай еттіріп, сумкымы көтеріп міне тұрған ие. Әлі өзі оқымайдыр ие. Ол яш болса да, ұлы үйрәклі шындай өзі, менен дүр яш кіші әлі ол. Міне скоры 45 яш юбилейнда өткерге жиына бұз Алла бірсай ме? Тәти абай, біз аны тәти адайып ертәбіз. Сені шыншы ұзын әйбәт бәйрәмің білән сені құтлысым келе. Сен біздің ғұрырлық. Аның исемі де Лилия өзі де шындай матур. Біздің кеуі де матур кіші. Рамил. Молодец. Біз енді Илдар концертімізді давам етеміз ме? Һәм инде әлбәттә җәмәгать әйткәнебезчә бүген бик күп җырчылар, бик күп артистлар Шамил абыебызны котларга килгәннәр. Һәм инде киләсе чыгачак җырчыны барыгыз да беләдер дип уйлыйбыз. Популяр җырчы Илгәрәй! Алкышлар белән каршы алабыз. Алкышлар, алкышлар! Йылгаларга су эчәргә төшәп парлы акышлар, пар канатларны кайырмый яшәсәк иде дуслар. Гүзәл бакчада корылган акышлар уялары, кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Гүзәл бакчада корылган аккышылар уялары, кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Тимәсен яман күзләре, күнче күңелләренең, üzülməsin нык җепләре, яшьли гомерләренең. Güzel бакчада корылган аккышлар уялары, кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Озакай егеты Илшат Бесемутдинов! Хоп, хоп! Балташ егете, Саф татар егете, Рамиз Галиев! Parlap үскән чәчәкләргә карап күңел сыклана, бер тамырдан шыккан гөлдәй яшәгез сез дөньяда. Güzel бакчада корылган аккышлар уялары, кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Güzel бакчада корылган аккышлар уялары, кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Кителмәсен бәхетләре, пар булсын дөньялары. Бик зур рәхмәт дуслар, хәерле кичләр. Исәннәрмесез? Инде дөрес әйткәндә, монда килгәндә Шамил абыйның иҗат кичәсенә килгәндә бик күп шигырьләр ятлаган идем. Сикергәч онытылды. Шуннан да Шамил абыйга бик зур рәхмәт. Шушындый кичәгә чакырган өчен безне, сезне һәм инде аңа исәнлек, саулык телим.
тагын да югарак дәрәҗәләргә менүен телим. Һәм әйдәгез әле, зур алкышлар белән аның әнисен алкышлап алыйк әле. Иң ышанычлы дус, иң ярдәмчел дус һәм иң чын дус безнең дус Шамил Галиев. Шуннан дуслар, бу дөньяда Шамил абыйда гел мактап әнисен әйтә безгә гастрольләргә чыкканда, бу дөньяда рәхмәтле без әти әниләребезгә. Инде менә рәхмәтле без Шамилнең әти әнисенә. Шушындый дәрәҗәгә менгергәне, шушындый зур уңышларга ирешүе әлбәттә аларның да өлеш кергәндер дип уйлыйм. Һәм инде чираттагы җырны минем махсус Шамил абый исеменнән җырлыйсым килә. Уйда булсын иде әти әниләребез, әти әни кадре. Әти әни кочагыңнан бик тиз очабыз да канат кагынып, туган якта ашкынып яшибез, әти әниләрне сагынып. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Балачакның матур мизгелләрен күңелләрдә мәңге саклыйбыз. Әти әни кадерләрен кайчан, әти әни булгач аңлыйбыз. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Бер уйласак, алар йөз уйлыйдыр, балаларын уйлау юаныш. Бер сагынса, алар йөз сагына, булып яшик бары куаныш. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Юкка гына әйтелми бала күңеле диеп далада, далаларда булганда да күңел уйда булсын ата-аналар. Уйда булсын ата-аналар.
Берсін отта оналар. Эстрадымыздың популяр жыршысы Илгарей. Күшті алқышлар. Илгарей. Рахмат достар, бізі рахмат. Зор рахмат өзіңе. Енді қадірлі достар, давам етеміз. Концертіміздің қонақларымыз бик көп. Һәм инде хәзер сезнең каршыга чакырасым килә. Безнең Шамил абый белән музыкальный балаган дигән төркемдә 7 ел бергә эшләгән. Һәм шушы төркемнең җитәкчесе Татарстанның ат казанган артисты Әнәс Халиуллин. lipstick on your sweatshirt. I smell some perfume in your hair. Well, if you're gonna keep on missing, don't bring your business back in here. Speedy gone silent. Why don't you come home? Speedy gone silent. Don't you leave me all alone.
witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. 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 I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. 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 You can keep your love for me just like you were a miser. And all I think it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart. What's the matter with that energy? I didn't do the devil tuba. I did just get it. I don't talk to nobody. Hit that, jump that, shake it, and wow, see ya. Күшті алқышлар! Татарстанның ат қазанған артисті Әнес Қалиуллин. Фамилия әлбәтте өзіміздікі Шамил Галиев. Мына жәмәғат, енді көрәсіздер концерт барған сайын Шамил абының түрліден түрлі яңа хөнәрләре үстеліп кенә тора жәмәғат. Енді концертыбызны дәвам итәбез. Ризат мені ташлады да кетті ол. Әйе. Бик көп жыршыларны қарап тұрғаннан соң үземнең дә жырлыйсы килеп китте әле дип, тормыш иптәше белән жырларга булдылар. Алкышлар белән каршы алабыз. Зинера һәм Ризат Рамазановлар. Алкышлар. Рәхмәт бик зур. Казан киттек бергәләп. Кулларны күрмибез, куллар өскә.
Gözler gözlerde bolsunlar, kullar bolsun kullarda. Nindi rahat yaşaular bağırım deyip deşik. Sen mineki bolsan gına, Мен сенекі болсам ғана tu gerek bir tu bakır. Nindi rahat yaşaular bağırım deyip deşik. Sen mineki bolsan gına, men seneki bolsam gına, tu gerek bir tu bakır. Ozan kettik birga, ularni ko'rmayman. Мәхәббәт берәү булса да яши ике йөрәктә. Мең рәхмәтләрен әйтәмен сөю дигән бүләккә. Нинди рәхәт яшәүләр бәгърем диеп дәшеп. Син минеке булсаң гына, Мен сенекі болсам ғана түгәрәк бит ул бәхет. Нинди рәхәт яшәүләр бәгърем диеп дәшеп. Син минеке булсаң гына, мин синеке булсам гына, түгәрәк бит ул бәхет. Нинди рәхәт яшәүләр бәгърем диеп дәшеп. Син минеке булсаң гына, Мен сенекі болсам ғана түгәрәк бит ул бәхет. Син минеке булсаң гына, мин синеке булсам гына, түгәрәк бит ул бәхет. Kettik birgalab qozon. Zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat. Allah'ın rahmeti olsun. Alkışlarınız için indi devam etimiz. Mene konsertini alıp barabız. Şamil abinin ali kutlarga da vakit yok. Şahsen indi Ramazan'ın Faruk ailesinden Şamil abinin şu motor beyneye bileşin köngülen tebrik edesiz kile. İsenlik, sağlık, selametlik nindi var. Mene şunday bulup kalsın. Bir kişi ittirip alkışlayalım alarga. Zo'r rahmet. Mında tütün көрініп та бітмей. Міне жәмәғат біздің кейіфлер бұлайдыр бейт әлі. Әйдегі жәмәғат бүтін Қозанға оңғарап тұрылық етіп еме. Центрға ештірлік әлі кеттік. Қозан кейіфлер нешігірек! Демек, шушынды көтеріңкі рухта давам етеміз. Айдар Тимирбаев ки, Айдар Минхажев сөздері. Бұл өзім әгіне! Кетті, құлларыны көрмейміз! Қозан! Еллисіңні алып келем сиңа, бұ дүнияның үзіп бар гүлін. Юк үзмәле үзмә, ким түгел бит берде.
Zenera crazy, һәм I'm Резат obsessed. Рамазановлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Тагы бер тапкыр. Эй! Аллаһ рәхмәт яусын. Без инде концертыбызны дәвам итәбез. Көчле алкышлар белән каршылыгыз. Сез яраткан, без яраткан үзебезнеке Шамил Галиев. Рәхмәт Шамил абый. Şamil Galiyev. Zo'r rahmat. Jamoat, nindi biyu ekanini angladingizmi so'ng endi? Narsa biyuvi? Ayye, ukrainskiy, Ukraina xalq biyuvi. Endi g'odiy tilda aytsang, kimlar deylar hali?
Менә, хахол. Енді шәбәғат менә теге хахоллар дигәннән бер мәсәк искә төште. Шулай поездда баралар икән, бер американец, бер хахол һәм бер татар. Баралар булар бергәдер, каядыр баралар, бер вакыт татар егете өстәлгә чыгарып куя кыздырылган тавык. Тавыкны куя да, әйдәгез егетләр, ашагыз, авыз итегез безнең тавыктан ди. Моны американец күрә дә, эй брат, шушымы сездә тавык? Менә бездә ул тавык дип өстәлгә чыгарып сала бер зур страус. Менә тавык нинди була ул ди. Шуннан инде татар егетенең кәефе бераз төшә. Бераз барганнан соң татар егете өстәлгә чыгарып куя. Шушының кадәр генә кечкенә генә дуңгыз асыр икән бу. Шуннан инде чыгарып куя да, әйдәгез егетләр, ашагыз, авыз итегез безнең дуңгыздан ди. Моны хахол күрә дә, эй брат, шушымы сездә дуңгыз? Менә бездә ул дуңгыз дип өстәлгә чыгарып сала бер зур кабан. Менә дуңгыз нинди була ул ди. Татар егетенең кәефе тәмам бетә. Шуннан 1-2 сәгать барганнан соң татар егете куркып кына өстәлгә чыгарып куя бер зур гына карбыз. Карбызны куя да, американец белән хахол моны күреп алып, эй, карале моңа, карале, монысы нәрсә тагын дип көлешәләр. Татар егете дә югалып калмаган, крыжовник дип җавап биргән. Инде менә һәммә барчабызга да шулай югалып калмаска язсын. Хәзер инде кадерле дуслар, бәйрәмебезне дәвам итәбез, концертыбызны дәвам итәбез. Һәм инде сәхнәгә чакрасыбыз килә. Шамил абый белән бергә укыган сабакташларын, русча әйтсәң классташларын. Димәк, әйдәгез әле, рәхим итегез. Шамил абыйның классташларын көчле алкышлар белән каршы алабыз. Сәнмесез, рәхим итегез. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Мен шушы зур сәхнәдә, шушындай зур кеше белән басып торуым белән бик шатмын. Һәм аңа шушы зур бәйрәм белән аны котлыйсы килә. Чынлап та ул Шамилнең шушындай зур эшләрен күргәннән соң мин үземне бик кечкенә кеше итеп хис итә башладым. Ул бит инде буй дагына түгел, ул чынлап та зур булу ул уның гамәлләрендә. Шамил, без сине, мин сине үземнең исемнән, татар янтыгы авыл халкы исеменнән һәм шушында җыелган барлык классташларың исеменнән, алар һәммәсе мөмкинләр, каушадылар ахыры. Сине котлыйбыз. Сиңа тагын да иҗади уңышлар телибез. Сиңа саулык, сәламәтлек телибез. Чынлап та без Шамил белән 10 ел буе бер партада утырмасак та 10 ел буе бергә укыдык. Аның белән утыру әмма кешегә тәтемидер, ул сайлап кына утырадыр инде классташларын. Буем кечкенә булганга шулаңа күрә. Шамил нәрсә дип әйтим? Шамил инде ул безнең кебек булды. Аның бер нәрсә белән дә ул бездән аерылмады. Ну, аерылса да үзенең тырышлыгы, үзенең үткенлеге, үзенең шул бии белү белән аерылып торса гына инде. Тагын нәрсә әйтәсем килә? Шамил белән без горурланабыз. Шамил, без сине бик яратабыз. Без сине хөрмәт итәбез. Һәм тагын да шушындай биюләрең белән безне һәм татар халкын сөендереп тор. Сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бу минем классташка түгел җегетләр, безнең татар янтыгы авылының Лаеш районы муниципаль районы сельсоветский председатель. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Без Шамил белән сабый чакны, бала чакны, үсмер чакны бергә уздырган кешеләр. Шамил. Без бер эш балалары, бер урам балалары. Без кичкенәдән бергә уйнап үскән дуслар. Без аны мәктәпкә күтәреп алып менәдерик. Күтәреп алып төшәдерик. Ялган булса үзе шушында. 1-2 класс шулай булды. Без аны менә шунда күтәреп йөртеп, артист булып бетергәнбез инде. Без Шамил синең белән горурланабыз. Син безнең алтын бөртегебез. Нәсел-нәсәбеңнең алтын баганасы син. Һаман шулай булып кал. Әле менә карап утырабыз классташлар белән
сөйлесіп отырамыз, сен бірде өзгермеген, сені сәхнә бұзмаған. Сен хаман шул ғади, хаман шул біздің нәни Шамил. Рахмет. Ижади оңышылар, ижади юлың әлі сайықмасын, байып қына тұрсын. Рахмет. Рәмзиеге айтып кетем әлі. Ол былтыр меңа бір сөз айтқан ие. Не deyip? Тұрып тұрғыз, еме тұрып тұрғыз. Шамил дей, тігі язғы суларда оғып кеткен болсаң, сені білмегендер, мен генә сақлап қалғанмысың, сені әйме дейді. Бек зор рахмет, классташтар, сіз болмаған болсам, мен может мында баста тұрмаған болар ем. Рәмзия, рахмет. Біздің отличница Мәдина. Амырсы біздің баянистымыз, гармоншымыз, Раис, классташ. Бек зор рахмет. Афиштар алдыңыз ма барысы да? Алдылар, Шамил абай. Так точно. Зор рахмет. Шамил абайның хөрмәт етіп келген классташларына. Әйінді Шамил абайның 25 еллык ижатына багышланган концертыбызны дәвам итә. Эстрадабызның яқты йылдызы Гөлнара Габидуллина. Алкышлар белән каршы алабыз. Алкышлар, Гөлнара Габидуллина. Құдайым һәр күн рәхмәтлемен, шушы тормыш юлын үткәнгә. Һәрбер кеше шундый уйласын, сау сәламәт булсын гомергә. Бу дөньяда яшәү ямьле бит ул, дуслар белән бергә булганда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Бу дөньяда яшәү ямьле бит ул, дуслар белән бергә булганда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Язмыш сынауларын үткән чакта, көрәк кирәк җиргә һәркемгә. Сикелтәле тормыш сукмагында, якын дусты кирәк кешегә. Бу дөньяда яшәү ямьле бит ул, дуслар белән бергә булганда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Барыбызны тормыш сукмаклары, ятса иде тигез тормышта. Үтенмәслек итеп яшик дуслар, матур итеп якты тормышта. Бу дөньяда яшәү ямьле бит ул, дуслар белән бергә булганда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Бу дөньяда яшәү ямьле бит ул, дуслар белән бергә булганда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Дусларымның якты йөзен күреп, исәнме дип кулын сузганымда. Исәнме дип кулын сузганымда. Эшле алкышлар, эстрадабызның популяр җырчысы Гөлнара Габидуллина. Гөлнара Габидуллина. Бик зур рәхмәт. Инде хөрмәтле дуслар, менә әгәр дә
Исегезгә алсагыз, уйлап карасагыз, безнең җырлаган җырчыларыбыз күбесе менә дуслар, мәхәббәт турында җырлый. Бигрәк тә күп мәхәббәт турында җырлар, әйме? Әлбәттә, чөнки мәхәббәт ул дөньядагы бик сихри көч. Мәхәббәт безне яшәтә, мәхәббәт безне яшәртә. Мәхәббәт була табигатькә, мәхәббәт була ата-анага, һәм инде әлбәттә мәхәббәт була сөйгән ярга. Ә менә хөрмәтле дуслар, сезнеңчә, нәрсә ул мәхәббәт? Берәрегез кыска гына матур җавап бирә аламы? Шуңа кечкенә генә бүләк бирәбез, әйе. Менә кулыгызны күтәрегез дигән нәрсә ул мәхәббәт? Что такое любовь? Менә бер егет күтәрде. Все. Молодец. 3 хәрефле сүз белән тулы иттереп әйтеп бирде, Ә бу якларда? Ничек дидегез? Бер-береңне ярату, менә монда шын ярату. Газап ти апа. Бердә газаплангanga ошамагансыз әле. Нәрсә? Бер-береңне хөрмәт итү шулай, әлбәттә. Ярату менә молодец, узак тойлап тормады. Менә бер кыз шулай кулын күтәрә, ишетмим. Бәхет, мәхәббәт бәхет. Менә Ризат тыңлап торам мин, әйме? Мәхәббәт бер генә, ә төшенчәләре төрле, әйме? Төрле кеше төрлечә әйтә. Шулай. Менә тагын вариантлар бармы җәмәгать? Әйдә тамашачыларны аптыратмыйме? Син безнең шөтә китәгә философ, сөйләргә яратасың. Менә син, әйе. Синеңчә нәрсә ул мәхәббәт? Минемчәме? Әйе. Мин белмим. Ну, җәмәгать бер русча матур әйтелгән мәхәббәт турындагы мәгънәле бер сүзне җиткеримме? Ну-ка давай. Исегездә калдырыгыз. Любовь – это электрический ток, который опускается с головы до ног и поднимается до той точки, откуда рождаются сыновья и дочки, дигән берәү. Менә сиңа календар. Тутырып әйткән өчен, молодец. Инде хөрмәтле дуслар, юкка гына мәхәббәт турында сөйләмәдек, һәм инде безнең киләсе җырчыларыбыз да мәхәббәтле парлар. Инде безнең Татар моңы конкурсы лауреаты, Болгар милли премиясе иясе, Рәшит Вахапов фестивале лауреаты, Азат Фазлыев һәм Алсу Фазлыева! Көчле алкышлар, дуслар! Алкышлар! Әйелі кешеләр, бәйрәм белән! Исәбесез? Карашыңа сиритәдә сүзеңнән үреп китәм. Иркен азылы куяныңда сөйүемгагы сүтәм. Алынан итәр идем, Келлен гел итәр идем. Тормыш юлыңнан үзеңне шитәкләп үтәр идем. алынан итәр идем, Келлен гел итәр идем. Тормыш юлыңнан үзеңне шитәкләп үтәр идем. Кояшылысы кирәктер төдәлдәге гөлгәдә. Салкынларда җылытучым көч бирүче шеләдә. Алынан итәр идем, Келлен гел итәр идем. Тормыш юлыңнан үзеңне шитәкләп үтәр идем. алынан итәр идем, Келлен гел итәр идем. Тормыш юлыңнан үзеңне шитәкләп үтәр идем. бәхет сулышын үрәсе, ашыгмый табып җаен. Сине тәүге кат күргәндәй гашыклар көн сайын. Алынан итәр идем, Келлен гел итәр идем. Тормыш юлыңнан үзеңне шитәкләп үтәр идем. алынан итәр
sengene şiteklep teriden Alına teriden Dilline teriden Tarmış yoluna sengene şiteklep teriden Tarmış yoluna sengene şiteklep teriden Şiteklep teriden Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Nişik halleriniz? Heybet ben ko'rinib turadi, heybet ekeni. Keyifler nişik? Oho, bu yoqda yaxshiroq. Mana bitta motor deb kelib o'tirgansiz, bek motor deb konsert qarab o'tirasiz. Bizdan rahmat yuzi bo'lsin. O'zingizga bir gurlatib qo'l shabig'iz hali. Endi baribizda bugungi bayramga Shomil abini qutlarga jiyildik. Shomil abi narsa deb aytdim, biz onun bilan bir ko'pdan tanish endi. Biz uylanishgancha tanishgan edik. Hamon birga Allohga shukr ishlab kelamiz. Shulay ishlarga nasib bo'lsin. Shomil abi yo'l bizning uchun shundirsin aytganda qisqa so'z bilan o'rnak. Dars bit. Endi biz ana o'zimiz uchun mana men yigit bo'larga aytasim kelar, er yigit bo'larga aytasim kelar. O'zim uchun shundan da o'rnak. O'zi shunday kichkinagina bo'lsa-da, Noaning qo'lidan kelmagan ish yo'q. Allah bilsa, shulay motor etib, ijoddosh do'stlarda bo'lib, oila do'stlarda bo'lib, Gulnar opa bilan motor etib xamirga kishirga nasib bo'lsin ularga bayram bilan. Ham endi bayramimizni davom etib sizga kelasi jurni boshqarib o'tasi keladi. Bu bizning shulay eng yaratgan jurlarimizning birsi Shoyan jur. Ko'garishinim Gulkayim birgalab jurlaymizmi? Biymizmi? Patlıysın bilip gene, motor iterip gene Nişik şula kiliştirip, seylise gelip gene Nişik şula kiliştirip, seylise gelip gene Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uyulap günün diline sene üzekkeyim Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uyulap günün diline sene üzekkeyim Canım sana talpınıgan Bir körerge köngelkeyim Seni şunday sağlıgan Bir körerge köngelkeyim Seni şunday sağlıgan Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap günün diline sene üzekkeyim Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap günün diline sene üzekkeyim Tiren darya kuzları Baldan şekerden de tatlı sevdiğin sizlerin Baldan şekerden de tatlı sevdiğin sizlerin Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap günün diline sene üzekkeyim Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap günün diline sene üzekkeyim Kögeşerim gülkeyim Nazlı yarım sen bit u Bəxtlilərgə tin bit u Bizgə digət kiləşək yox Vara nişikin bit u Bizgə digət kiləşək yox Vara nişikin bit u Kögeşerim gülkeyim Haydagiz birgelep Seni uylap Üsüle Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap günün diline sene üzekkeyim Kögeşerim gülkeyim gelkeyim berkeyim Seni uylap
Күчлі алқышлар, ижади ғойле Азат һәм Алсу Фазлыевлар. Рахмат бик зор. Рахмат бик зор. Алқышлар. Әйді концертіміз давам ете. Һәм шулай күчлі алқышлар белән қаршы алыгыз Шамил Галиев. А не пойти ли нам в гости? В гости? Да, я как-то случайно подумал, а не пойти ли нам в гости?
Күрешлі алғышылар, Шамил абый, Галие! Шамил абый, Галиев, алғышылар! Молодец, бомба! Әне, ей, молодец! Бекзір рахмет! Давам етеміз, құрмет тамашашылар. Шамил абый әлу менің божай да бейт, шуны білесіз ме? Божай екенін білесіз ме? Білеміз дейлер, юған дейлер. Мен бит енді міне божайлар деген жырға біздің енді кредит өмір түркі білен бірлікте клип түсірдік. Сабада, саба яғында енді. Шамил абыға енді түп рөліне бердік, ол менің түп божай болды. Клипні енді күз күні түсірдік. Шамил абайға айттым, Шамил абай бір сөзсіз ризалашты, яра ризат, қайтабыз, ішлем деп. Енді әлі біздің әлі ұйқыдан тұрмаған ек, Шамил абай отаға қайтып жеткен, полный қырынған, матур дұхи іслері дековын сәрі келіп тұра, теге ішләпәлерін, фракларын полный киген. Қазір клипні күні бойы түсірдік, енді ресторан іліші келіп жеткеш, Шамил абайны күні бойы күтіп тұрды, шушы ресторан ілішін шірге енді. Қазір Шамил абай керек бола башлады, бүтін кіші ізлей Шамил абайны рестораннан Шамил абайны таба алмайлар. Бір 5-10 минут ізлегеш, қазір мен қоя тышта түгілмекен енді. Шықтым ұрамға, бір сәйір көрініш, ешіл ширем, әзірек кені балшық тігі ширем қырыйында. И Шамил абайның тігі ішлепәсі. Шықыр үстінде. Метем нәрсе соңғы деп, үйтіп қарасам, тіген доказывается бағана отыртырға деп, метрда 75 сантиметрлі шықыр қазаған болғандар. Шамил абай ялғыш тігінде түшкенде кеткен. Енді бала қайымны жәлләп, үстлерін сүртіп, мына шуай клипін түсірдік. Бекзір рахмет аңа алқыш шығалы. Мына шундай героический поступок ішледі. Рахмет Бекзір. Шамил абай енді өзі де ризатты, мына шушы божайлар жырындай менің юбилейді де шуай башқарасың дегеш. Әлбәтте Шамил абайға қаршы келіп болмай, демек біргелеп қошылып жырлайбыз. Божайлар! Кеттік әйді, Қазан! Әйде көзәлі жәмәғат! Қолларыны барымызда көтәріп, бір су бойындағы таллар кебек шайқалып отырайық әлі! Бұ yolы да көрішуні күтіп алдық сағынып. Ғымірге болсын, ғымірге яры әлі язғаны бізге яшірге бажай болыр. Яқшы яши біз әлі деп шатғанам мен қар келіге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Яқшы яши біз әлі деп шатғанам мен қар келіге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Бәйрәмләрдә генә түгел, сынауларда кел бірге. Шулай ғына болсын әйдә, не жетәсің яшәүләргә, иңнәріне қойып бенге. Яқшы яши біз әлі деп шатланам мен һәр келіге. Әлдә шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Яқшы яши біз әлі деп шатланам мен һәр келіге. Әлдә шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Yollar bolla күрсін барда шәп. Не көрсәк тә бірден болық, бір-бірі бізге біррәк болық. Яшигі дүнияда көріліп. Яқшы яши біз әлі деп шатланам мен һәр келіге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Яқшы яши біз әлі деп шатланам мен һәр келіге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Яқшы яши біз әлі деп шатланам мен һәр келіге. Аман шулай яши біз бірге. Шулай кел бірге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге. Әлді шындай бажайлар бар, не болса да біз бірге.
Şamil Galiyev. Güçlü alkışlar. İsәнмесез, хәерле кич, дусларым. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез өчен, уллап килгәнегез өчен. Сезнең алда без һәр вакытта баш иябез. Үзебезнең бөтен артистларыбыз белән. Һәм үземнең әйтәсем килә сүзләрем, рәхмәтле сүзләрем бар. Потому что алар булмаса, миңа бик авыр булган булыр иде. Әле пока китми торыгыз. Иң беренче директорыбыз безнең инде Кадим Назырович, аңа бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Министр культурага миңа шушындый значок биргән өчен киеп өлгерми калдым. Гафу итегез. Икенчедән, шушы филармония эшләгән җегетләргә, менә монда Айдарлар, салютлар ясаган кешеләр, Радикка, звукорежиссер Фәнискә, барысына да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу филармония исеменнән, бөтен артистлар исеменнән бик зур рәхмәт аларга. Муниципаль районы Лаеш районыкы Афанасьев Илгиза Назиповна, сезгә шушы Лаештан килгән өчен бик зур рәхмәт. Мине белгәнегез өчен, танышкан өчен, һәм барлык отдел культурага, аппараты Дилара Миналиновага бик зур рәхмәт, барыгызга бик зур рәхмәт сезгә. Спасибо большое, огромное. Шулай ук бая чыгып әйттеләр, зам генеральный директоры ОАУ Оргсинтезныкы Айфуттин Гилязович Шәйхиев, Ишат Камилович минең дустым һәм Фәннур. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур алар булыштылар, барысы да бик каты булыштылар. Рәхмәт сезгә. Без инде бик күп бергә, Алла берсә бергә яшәргә һәм бергә кем эшли, бергә яшәйк, аерым торыйк. Феликс абыйга. Беләсезме, мин әле яңа гына шап киттем алар белән, әле бер җылда юк. Аның Фидарис белән Розалия менә килде. Ул инде 150 автор җырчыны. Инде Салават Фатхетдиновның да бик күп җырларын язган кеше, Феликс Муртазинга һәм аның апага исемен оныттым мин апаның. Бик зур рәхмәт аларга. Мой Тагир так и не пришел, да? Тагир килмәдеме ул безнең? Тагир Латфуллин. Җегетләр, мин монда басып тормасым, әгәр дә Тагир Латфуллин. Ул мине биергә йөрткән кеше. Ишат Камиловичны безнең барабызда биергә йөрткән кеше. Ул эш занятой кешене бик, мин аны аңлыйм, шуңа күрә Тагир Латфуллин Максумовичка бик зур итеп рәхмәт әйтеп китә тагын. Тагын шулай ук минем менә монда классташлар, одноклассниклар утыра. Менә беренче рәт полностью, ну алар парлап килделәр күбесе. Әле тегендә артта да утыра Лаеш муниципаль районыннан билеткә килгән кешеләр барысы да аларга да минем классташларым, рәхмәт сезгә шулай матур итеп. Особенно Шамил белән Рәшиткә, алар бик каты булыштылар, бик арттан чабып җирделәр. Рәхмәт аларга. Ие, кем әйтеп китәсең килә хәзер? Әнием, сеңлем һәм сөеклем Гөлнара. Алар булар булмаса, мин вообще булмаган булыр идем. Шуңа күрә аларга минем тормыш иптәшем әйтте. Шамил, 2 ай ярым чабасың, түземлек кенә бир. Бүген ничек җыккарсың инде, беләм инде мин сине дип фонд итеп, инде пешереп тап килде, булышты да шул хәле кайгыра. Менә шушы мәхәббәт ул, әйме, хатын шулай яраткач, тормыш иптәшем яраткач, хатын дигән сүзне яратмыйм инде, тормыш иптәшем. Шуңа күрә бик зур рәхмәтем мин аңа. Гөлнара җанашым, ул тегендә инде бик костюмнар җыя минем. Әни, Дания апай утыра, әнинең сеңлесе. Илсия, Рузилә, кияү, Рамил кияү. Сезгә барыгызга да рәхмәт. Әни минем көн сайын 5 намаз укый, шул намазында берсендә сине калдырмадым диде. Бик зур рәхмәт аңа. Рәхмәт сиңа, әнием. Һәм минем артистларым, дусларым. Шушы артистлар булмаса, монда инде мин һәр берсендә әкрен генә барсында мактап әйтеп китәм. Көтеп торыгыз инде тагын 2 минут. Иң беренче минем әйтәсем килә Азат белән Алсу Фазлыевка. Алар минем тормыш иптәшем, Гөлнара белән таныштырган кешеләр.
Анас мой. Самый первый, когда я пришел в филармонию в 92 году, вот этот товарищ мне, Фарид Абдухатипов келді да, шушы коллективқа берді. Анас Халиуллин. И прекрасным голосом, который Юра спел, он, правда, ушел, он мне сказал: от души я тебе... Ой, дорогой, правда хорошо спел, да, английский? Шулай тұрып тағын айтасым келе. Менің енді Гүлнұр Урманшеева, өзі де мотор, исімі де мотор, фамилиясы де мотор, хам скрипкасы де мотор, Гүлнұр Урманшеева. Кредит юмор түркіменен, менің мына Ирина, Ландыш. Оларға бик зор рахмет. Алла шундай бүгін ашқанлары үшін. Мына бір қызыл күлмәктен, мұнда екі олар. Гүлнара Габидуллина. Жігітлер, мен айтты, Шамил, менің концертімнен қалдырма, мен бискені яратам дейді. Қой жерім ярата тұрғандар, білмеймін. Ижатымны мыдыр, өзімні мыдыр. Бик зор рахмет сеңа, Гүлнара Габидуллина. Рахмат тұрғызды. Шулай тұрып, бірсің айтасы келе, мына ортада тұрабыздың Илгерей. Жігітлер, мен аны көптен білем, енді көптен. Но біз іші башлағанға, мына 1 жылдан артып кетті. Түгел. Қазір айтып кетесі келе, Ризат білән сенері тұрында. Жігітлер, біз кредит юмор түркімі білән 2 жыл ішләдік. Қазір 3-ші жылдың башлайбыз. Шушы сенері білән Ризатның оларға бик зор рахмет. Менде мотор парлар, и бұйыл бик қатты көтәріліп кеттілер. Айтып кеттім Фидарис мен Розалиямен әлеген ашап кеттік. Жігітлер, бұл шындай достық. Олар бик әйбәт кішілер, олар белән миңа эшләргә Алла берсә, мин алар белән эшләячәкмен. Бик зур рәхмәт. Синтезатор. Жігітлер тоже шушы едрик. Кредит юмор түркіменен Фәнис белән Илдус. Синтезаторға музыка қойып тұрушы Илдус Ахмадғалиев. Жігітлер, бұл ишатны мен тоже 3 жыл білем. Мына эшләп кеттік недавно гына. Мотору не әйме баянда. Ишат Хисматуллин. Особенно менің жырға. Илдар, досым келелі. Сеңа особенно. Мына бүгін концертны көрдіңіз ме? Мына шушы малай сценарий жазып берді. Жырының башында Фәнис абай сөйледі ме? Шуның сөздерін ол жазып берді. 1. Екінші, мен баян білән ойнап шыққаннан соң, стилягидан соң жырлаған. Екінші, ол жазып берді. Хам шушы жырны да, жыры білән музыкасын ол жазып берді, жігітлер. Хам шушы айтып кеттім енді, автор сценарийсы да шушы. Шоңа көрә мен айтасы келе, шушы ешкіне малайда, әлі недамдығына. 1-2 ай мекенді әлі жоқтадыр әлі малайы туды Нұр Сұлтан. Мұндағы бош жігітлер. Бұл болмаса, менға бек ауыр болған болыр е. Бұл концерт алып барушы, біріншісінде мен Азиф Араби алып барған е. Сценарий жазған е, мына бұл жылы бұл. И дұрысының айткенде, достарым, бір-біріңізбен күнәшмәгіз. Har vaqtda бақытлы болыңыз. Сіз бек әйбәт кішілер. И мені бір қашанда тойығызмы, банкетмі, концертларымы қалдырмағыз. Мен сіздермен har vaqtda ішлейм. Әлі мен пенсияға шығарға жиеммін. Қайта мен документаны уже пенсияға шыққан кіші. Қадір бұл ызнашықны алғаннан соң әлі мен пакалы тағын бір 10 жылы бәріге есеп алла берсі. Бек зор рахмет! Енді қадірлі достар, әлбәтте енді сіз яратқан, біз яратқан, легендар бүтін дүнияға танылған, кішкіне, ұлы үйреклі Шамил Галиев! Күшті алқыштар Шамил Галиев! Келесі ұшырашуларға қадір! Қошлашмайбыз, құрметті достар. Келесі ұшырашуларға қадір дейіп кіне, сау болғаншабыз! Сау болыңыз! Пока-пока!